Bu turmuşta bütün ışanış özündegine. Elek söyle bilmeyeyim jırlar. Bugün gene artist buldum degan söz tugul. Jılap qaytkan vaqtlarda buldu. O jır bütün жерден yuqqa chiqdi. Metal taşıp eti көрмөгөндө şunu satay. Яңа сөйлөсөм концертлардан чыгып. Мен элде халық билмеген кебек. Изин өтө жакшылыкларны муну бирөө да билмейди бит. Selam dostlar, sizning bilan men Aygul Burxanova ham siz keldi ketdi show topshiruvining yangi chiqarilishini qaraysiz. Bugun bizda qonaqda salatli jurshi ham salatli shaxs Ozod Fozliyev. Selam Ozod. Selamlar Aygul. Ozod Fozliyev shod ko'ngilli salatli jurshi. Oilasi uchun jon atib yashay. Sayohat etarga yarata. Tilagini har vaqt erisha. Kajamiz yulduzlig'ida tug'an. Nechuk xallar? Evet Allah'a şükür. Nerseler bilen yaşap yatasız bugünkü günde? Biz nerseler bilen yaşayında irte bilen turabız bağlarını ilkte biz. Ondan sonra indi ijatqa kelgende yanğa jır çıkardım. Biz de eli balaydık degen. Bitti məğnəli jır. Onun klibi de çıktı. Klibi indanın 2 yıl fasılında çürülgen. Kış bilen xanjay. Big motor. O bizning balashaq. Sizning balashaq. O anda birindetiga iştelikte yok. Lakin anda her kişinin hatiresi var. Nindir iştelik anlatkan. Şuna göre o ne özüm kat qarayım. Şunda tege нәрсе бетим. Элекке өткенләре кайтара торган. Жанга ята торган клип. Шулай шул. Менә безнең барыбызның хатирәләренә кайта торган клип. Кайчан гына бездә әле балайды. Уйнап баргач йокыларга талайды. Инде концертларга килгәндә? Концертларга килгәндә biz indi duet bilen derşibіз, her birimiz solni jırlarda ijat etibіз әйбет. Indi men 2 yıl mene 2 yıl aradan solni konsertlar koydum. O selbetten çıkış yasый. Indi bu yılda ala birse mene tur bilen ezerek çıkıp kirege. Яңа yıldan sonra konsertlar başlanacak benim яңа programma. Мен узган yıl program şulay özüme aşağın programma ol күрсәтелмичә kaldı. Ничектер күпме финанс тагылган, күпме кичкертелгән әрәм булып ята. Демек әле алда. Алда. Булар дип уйлыйбыз. Булар дип үмитләнеп калабыз, көтеп калабыз. Пешеметербез дип уйлыйбыз. Ярый, менә шундый рәхәт нотта синең белән кешебез кагыйдәләргә, мин сиңа кагыйдәләр сөйләп китәм. Мин әзерләгән сораулар барысы да синең турында. Әгәр дә син сорауга дөрес җавап бирәсең икән, без киләсе сорауга күчәбез. Әгәр дә син ялгышасың икән, сиңа җәза үтәргә кирәк була. Дөреслекә әйтергә яки гамәл кылырга. Синең 2 подсказкаң бар. Беренчесе, достыңа яки якын кешеңә шалтыратып, 1 минут эчендә дөрес җавапны белергә. Икенчесе, миңа матур итеп күз кыссаң, мин 2 дөрес булмаган җавапны әйтәм. Сораулар синең турында. Җавапларны син беләсеңдер инде. Барышлы аңлап бетерәбез инде. Әзерме син? Әйдә киттек, Аллага тапшырып. Киттек. Беренче сорауга күчәбез. Әлеге фотода йортның төсе нинди? Сары, ак, соры яки зәңгәр? Бу кирәк түгел кышның карлы бураннары. Жырнасын пичергән вакыт. Анда менә ул урамда. Без төшә анда сарысы да бар, зәңгәре дә бар, анда агы да бар. Зәңгәр түгел микән? Зәңгәрне сөйлисең? Түгел. Алай тирмиләр инде. Куркыныч битиме, куркыныч. Түгел. Эх. Әйдә сөйләп берсен. Әйдә сөйлек. Кайсы булсын? Кайсы булсын? Син әйт миңа. Сары, ак, сары, зәңгәр. Зәңгәр булсын. Зәңгәр булсын. Алдык җавапны, һәм дөрес җавапны күрсәтәбез. Зәңгәр? Зәңгәр? Озат син әзрәк кенә күреп җибәреп булмады. Ярый, сиңа булсын, беренче җавабың сиңа булсын. Мин бит әйбер. Бер тотынам икән. Бер тотынам икән, шуны җибәрмим диме? Аңладым, ярый. Без синең белән дөреслеккә кәгъмәлгә күчмибез. Һәм күчәбез киләсе сорауга. Киттек. 2024 елның 4 ноябрендә син Давлян студиясыннан бер видео куйгансың. Анда сез җыр яздырасыз инде, әйме? Һәм әлеге видеоны син нинди сүзләр белән башлыйсың? Синең җавап вариантларың: яңа җыр, уена баян, сүзем шул, дуслар сәлам. Кайсы микән? Яңа җыр да бар анда, әйбет. Уена баян да бар, сүзем шул да бар. Дуслар сәлам, но ничектер?
Сөзім шул деп ойлаймын. Сөзім шул деген жауапны алдық. Һәм дұрыс жауапны көрсетеміз. Азат! Біз сенің білән съемка башында нәрсе деп келештік. Айт әлі шуны меңа? Мен ялғышырға тиіш. Әйе. Мен тырышып қарайым. Болмай деген, әйме? Йори, айдәлі сенің музыка язуыңа қойтық, әйме? Менә бұл музыкаға келгенде, менен Алсудан да сұрадым. Менә хәзер сіздің жауапларыңызны тәңәл келер мекен деп шағаштырып қарасым келе, әйме? Бір-бірігізге язған жырларыңыз бар ма? Бар, менің Алсуға язған жыр бар. Нешінші жылда язылған жыр екен. Алсу алмам, алсу. Әйе. Көңіліме кім сыйған. Жырлаған жоқ. Ол жырны таңлаған жоқ, әйбет. Бар. Өзіме жеткен жыр. Менің ялғышмасам әлі туған күнінде шығардым ғой радиоларға. Менә бит, ал миңа аның турында әйтмәде. Әйтмәді ме бұл жыр? Әйтмәде, ул жыр турында әйтмәде. Ұнытқан. Ұныта. Язасың. Тиз ұныта. Тиз ұныта яқшыларны. Бүтін қоты қыздары тиз ұныта бұл яқшыларны. Музыкаға келгенде, яңа жырларны яздырырға сиңа нәрсе ярдәм итә? Менә каян син илһамны аласың? Аннарысың бит әле бар выгорание деген сүздә, әйме? Аны ничек җиңәсең? Мен жырларға біріншіден бик нәрсе бетім. Ихтибар берем. Меңа жырғыны сойлағанда, мен ол жырны, мен Алсудайым, меңа дуэтларға жыр жіберділер, қоралы. Олда мен ашана, менің теге инстинктқа, менің теге жырларына, мен әлік сойлай білмейім жырлар, шындап та айтам. Әлік уақытта нәрсе берем, мен шоны жырлайдым. Әсін уақытта мен өзі бізге туры келе тұрған, өзіме туры келе тұрған қой уақытта. Алсуға да мен жырларны сойлайым. Менә ол ятырға тиеш сиңа. Күңелгә, әйме? Күңелгә, ол сені тыңлағанда аха, бұл менікі болырға тиеш деген сөз. Аның теге переходлары, аның сөзлері, анты интонацияғынан сен нешік әйтешексің, сен нешік берешексің, сен көңілің аша. Менә көңіл түшінкілігі деген әйбір. Менә мен нәрсе аңладым. Менің кәйфім yok екен. Менә бірінші күн кәйф болмыштыр екен. Әгер мен яңа жыр барып эшләтәм екен, мен бик каты илһамландырган кеше екен. Менә мен шуны аңладым. Шул сине этәрәйме? Менә ул миңа ничектер нергә мен яңа жыр язам, концертлар белән чыгар икән. Яңа жыр язам, концертлар белән чыгар икән. Яңа жыр язам, концертлар белән чыгар икән. Ничектер эшеп йөрим. Эшеп йөрисең дә. Чөнки ничектер мен үзем аранжировщиклар белән эшлим. Аранжировщиклар профессионаллар. Һәм инде мен теге барыбер мен бит бергә дә яратам. Сәхнәдә бит кайбер аранжировкаларда куела шундый стоп кадр дигән әйберләр. Алар минем биюдән. Мен алар артында биеп җырым. Ишул вакытта мен биегәндә бу җырга, мен әйтәм бу җырда стоп булырга тиеш. Бу җырда бу булырга тиеш. Намсын, шуңа күрә мен яратып башкарам бу әйберне. Һәм мен җырлар бүтән җырны нинди җыр бирә алып утырмын. Менә син әйтәсең, элек бүтән җырны аладыр ям дип әйме, ул бит инде сайлау булмаганнандыр. Мәгънә аңламаудан. Яш. Тормыш деген нәрсә әйтә бит, менә электән әйткәндә бит, дигәннәр. Менә үзең үскәч белерсең әле. Үзең үскәч белерсең, үзең күргәч белерсең әле. Менә шу шәй бер инде ул. Үзең үскәч менә бездә әле бала электән чыкты. Аны 15 яшьлек баланы аңламаячак. Аны 20 яшьлек бала аңламаячак. Аларның сүзенә карамаячаклар әйбит. Бәлки аранжировкасына башкасына карарлар. Ләкин без, сез анда инде теге башлар икенче төрле мәгънә аңлый башлаган кешеләр бу җыр төшәк. Шулай шул. Рәхмәт, бик зур рәхәтләнеп җавап бирдең. Ашык иттереп әйме. Мин әзрәк кенә кыстырып җибәрдем инде бу сорауны да. Күчәбез синең белән киләсе сорауга? Киләсе сорауга дөрес җавап бирсәң, әйме, гамәл ясап торам. Син Telegram каналыңда алып барасың, әйме? Әлегә Telegram каналыңда. Күзләр әйләнә башлады. Барам дигән әйбер. Әлегә Telegram каналыңда ничә түгәрәк видео бар? Кружочки языртабыз бит. Хо. Мен каян белим? Беләбез. Күп түгелдер ул. Әйдәле санап карыйк. Әймен инде җавап вариантлары син бар. 51, 52, 53 яки 54. Шуның хәтлек бармы? Бар, санадым. Мен монда ялгышымын дип уйлыйм, әйбит. Бигәбет? Ул сезне сөендерәчәк. Ләкин мен уйлыйм 51 дип. 51 дип.
Һәм дөрес җавапны күрсәтәбез. Ура! Аллаһа шөкер. Рәхмәт, бик зур. Менә күңелләрем рәхәт булды. Барбер булат идегез бит. Барбер. Әйе, син дөрес җавап бирмәсәң дә җавап бирсәң дә. Мәсәлән, монда хәзер. Бәрбер бер нәрсә булачак, әйе. Күшәбез рәхәтләнеп дөреслеккә гамәлгә. Азат. Беренче булып нәрсә сөйләбез, дөреслекме, гамәлме? Ярый, үзең сөйлә. Мин сөйләйм. Әйе. Бигрәк әйбәт ярар. Әйдә. Ай. Әйдә. Синең белән гамәл сөйлик. Хатын кызга карата хәзер шундай тренд бар айме, базовый минимум һәм роскошный максимум дип. Базовый минимум ул шундай нәрсә, менә син аны көндә эшләргә мөмкинсең, аны эшләргә кирәк. Ул әйберне име, һәм роскошный максимум ул елга бер мәсәлән эшләргә мөмкин. Син аны әзәзләп кенә хатын кызга карата эшлисең, мәсәлән, алсуга карата инде, естественно. Мин бергә тишнем. Ну син сөйләргә тиеш, менә ул сиңа ничек? Менә мин сиңа хәзер фразалар әйтәчәкмен. Мәсәлән, мин иремә әйтәм, мәсәлән, име, көн сайын свиданиягә бару, ул роскошный максимум аның өчен, мәсәлән. Ну минем өчен дә инде. Әйме? Мәсәлән, анда көн сайын бер-береңә яратам дип әйтү, ул базовый минимум. Машина ишеген ачарга. Роскошный минимум. Роскошный максимум? Максимум, да. Максимум. Ярый. Димәк, көн сайын ачмыйсың инде машина ишеген. Юк, не, үз машинасы, мин үз машинам. Шулай инде. Сен мен хәзер артыннан җавап җыймын, минем ике машина белән куып. Тукта. Хаваша ишекне. Тукта, артыннан җыймын. Менә ничек рәхәт. Берничә машина. Ярый, роскошный максимум булып калсын. Көн сайын чәчәк бүләк итү. Роскошный максимум. Роскошный максимум. Юк, Чәчәк. мен теге чәчәкләр бирү дигән түгел. Әйе. Менә шуны сорамакчы. Мен бирәм, но Соңгы тапкыр кашын бирдең? соңгы тапкыр Омскидан кайтканда поездда кашалганда. Шәп. Балаларның туган көнендә, миңа балалар алып кайткан өчен рәхмәтле. 8 март, булмыш кала алмай. Бер сүзсез. Соң гаилә көнендә, туган көнендә, елга 4 тапкыр точно. Елга 4 тапкыр точно була. Бик әйбәт. Туй көне, никах көне. Шулар инде никак кына онытмасам. Онытмасам, алты була. Куркыныч. Куркыныч. Нәрсәдер димәк булырга мөмкин. Аңладык, ярый. Свиданияне башыннан ахырына кадәр үзең оештыру. Свидание башына ахырына оештыру. Бу синең өчен ничек икән? Юк, бу нормальный бер. Нормальный бер? Димәк, базовый минимум. Да, базовый минимум. Күпләргә бу роскошный максимум булыр иде. Әйдә сөйләп җибәр әле, соңгы тапкыр нинди свидание оештырдың? Һәм ничек башыннан ахырына кадәр? Но нәрсә әйбәт, мин әйтергә мөмкинмен, иртә белән торырга да. Әйдә балаларны илтәбез дә, әйбер иртәнге ашка бәрҗәк кирип чыгабыз. Бик әйбәт. Аның өчен әллә нәрсә иштирак кирәкми инде. Дөрес инде, иратлар, тыңлагыз, дөрес әйтә. Аның өчен нәрсә иштирак кирәкми инде. Әйе. Шалтыраттың, бронировать иттең. Әйе, шалтыраттым, бронировать иттем дә, кирдек, ашадык. Чәчәк бүләк иттем дә шул. 2 машина киттек. Ишеген ачып тормыйм инде. Ишек ачасы юк. Шәп. Шулай да. Ярый, киттек. Киләсез фраза. Иртәнге ашны йокы бүлмәсенә китерү. Үзең ясап. О, роскошный максимум. Вообще, бездә бөтенләй булган югандай, менә без 18 ел торабыз анда берен. Үлгәнче бер булса да. Югандай куя. Мин бәлки мин аңламыймдыр. Без алай тәрбияләнмәгәндер, әйбет. Аяк бар бит. Туры ясап. Туры кухняга да ясап куеп була бит матур итеп. Матур. Әйе, кухняга ясаганың бармы соң? Кухняга ясаганың бармы? Ашаргамы? Әйе. Мин әлбәттә. Мин әлбәттә пешерәм. Мин теге андай бердән түгел. Илһам килә икән, мин нәрсә пешерергә мөмкинмен. Менә бит. Әле сезнең улыгыз да пешерә. Улым пешерә. Әйе. Сез бит әле өйгә күчтегез, әйме? Әйе. Урамда нәрсәләр бер пешерәсез, монда шашлыклар. Менә шашлык, хашлама, пылау. Барысы урамда булар, әйме? Барысы урамда. Үземнең казан бар. Менә. Мен бик яратам мин
казында пешерергә. Балалар төрле ризыклар пешерергә яратам мен. Урамда пешерүнең үзенең Бөтенләй минем кайф булганда мин пешерергә мөмкин. Менә төрле пешерергә әйберләр. Блины с мясом, итләр белән илһам килгәндә пешерергә мөмкин мен. Илһам күп киләме? Менә ошо килгәндә. Ашысы килгәндә кул эшләтәме? Кул эшләтә. Юк, теге кай вакытта шуны әйтәс килә дә илһам килеп китә. Үзем пешереп башым әле. Шәп ярый. Һәм соңгысы шопингка үз карточкаңны бирү. Алсыга мәсәлән. Базовый минимум, роскошный максимум. Базовый? Базовый минимум. Шәп, шулай булыр. Мен әйбер юк андай. Үз картаңа гына алды. Алар кибет тәйярләр икән, бит нәрсә мин түлим. Әйе. Ансы инде Бер сүзсез. әйбер теге киемнәр буенча баралармы, ресторанга керәләрме, башка әйберләрме, ансы мин түлим. Миңа тынычлык. Минем янда икән алар, мин түлим бит әйбер. Әлбәттә. Миңа тынычлык кына бирегез дип син җибәрәсең ялар, димме? Әйе. Ярый. Алар мин алып китәр барыбер. Тынычлык бирмиләр. Тыңгы юк, бер көндә булса да юк, әйбе. Рәхмәт, бик зур рәхәтләнеп уйнадык синең белән, күчәбез киләсе торга. Менә җиңелсән дә булай икән. Әйе шул. Интернетта Азат Фазлыев дип язгач, синең ничә җырың килеп чыга? 30, 40, 50 яки 60? Гомумән ничә җырың бар синең? Белмим. 500 җырым бар минем. Белмим мин. Юк, анхык җыр юк. Кайда саат авын 500 бар. Юк әле. 30, 40, 50, 30, 40, 50, 30, 40, 50, 30, 40, 50. Безнең нәрсә бар анда? Күз кысы бар. Һәм Айда. икенче җавапны һәм дөртенче җавапны алып атабыз. 30 яки 50 кала. Булсын 30. 30 булсын. Алдык җавапны һәм дөрес җавапны күрсәтәбез. Азат. Тагын киттек, тагын шул дөрес юлга бастык инде. Тагын шул дөрес юлга бастык. Ярый, бик әйбәт. Дөрес җавап алдым. Башта уйладым. Күз кыскан шуга әйтәс калган булган. Дөрес ләгәдерим бер-бере. Бик әйбәт. Яхшы, күчәбез киләсе торга. Музыкадан ерак китмибез. Яндекс Музыкада бар трейлер артиста дигән бер шундый сәхифә дип әйтим мин дейме? Һәм анда синең популяр җырларың куелган. Менә әлеге җырлар арасында кайсысы юк? Синең җавап вариантларың. Яраткына, чыкма минем юлларыма, син калдырма, сиңа да рәхәт түгел. Чыкма минем юлларыма. Ни өчен шулай дип уйлыйсың? Чөнки ул Кайсысы менә буларның кайсысы яраткына бар. Син Әйе. калдырма бар. Сиңа да рәхәт түгел бар. Чыкма минем юлларыма. Ярый, аннары соң миңа аңлатырсың җавабыңны, дөрес җавапны карыйбыз. Дөрес! Дөрес! Ә ни өчен чыкма минем юлларыма юк Чөнки дип ул уйлыйсың? күптән кертелгән. Дөнья мәшәкатьләренә хәле кертелгән җыр. Ул кертелә икенче программа. Ул вакытта икенче программалар бар. Монда сезнең үзегезнең ниндидер Монда бар ие. Аның шундый әйберләре бар. аңлашылмый. Миңа бу җырларны менә шу бер әйбер астына кертәшин башта тегеннән алып җыярга кирәк бөтенесен. Бөтен җирдә отказ биреп. Алар кергән. Яңадан кертергә кирәк. Минем илк яраткан җырымда бар ие. Чыккан ие. Ләкин ул ничектер санкцияларга эләкте. Ул җыр бөтен җирдән юкка чыкты. Без аны яңадан керттек. Яңадан кертегез. Ә менә бу социаль челтәрләре бит инде бар, ВКонтакте бар, безнең Телеграм бар, башкалары бар, әйме? Яндекс Музыка бар. Менә ул сезгә монетизация бирәме? Әлбәттә. Бирә. Яндекс Музыка гына бирә. Или ВКонтакте шулай ук бирәме? Бирә. Ә безгә ничкәлекләрен әйтә аласыңмы? Мен белмим ничек, аның үз кешеләре бар эшли торган. Сезнең кешеләр бу. Әйе. Сезнең аерым кешеләр шуны. Әйе. Аның өчен аерым кешеләр эшли. Бездән җыр, Сездән матур фото, исеме, авторлары. Әйе. Һәм инде бер тагын бер сорау. Менә һәрбер җырдан оена килеп барамы ул? Әллә елына килеп барамы ул? Әллә Квартал сайын. Квартал сайын килеп бара. Бер җырдан, һәрбер җырдан. Һәрбер җырдан, һәрбер прослушаниедан барлык җырларыңнан менә синең кертелгән шушы бер әйбер аша кертелгән җырлардан килеп бара. Яңаларының гына түгел.
барысында. Ол 10 еллык шыққанда бара мөмкин. Ол әгәр аны кыштыңлы икән, ол 5 еллык шыққанда бара мөмкин. Ә бер җырдан ничә сум керә? Ол төрлечә, мен айтам. Ну, диапазонын айт. Әйтә алмыйм мин аны. Мен айтам, мен теге бөтенесен бергә алып карыйм. Ә бөтенесен алып караганда ничә? Ну, әйдә соңгы ойны. Кварталны. Белмим. 100 мең, 150 мең. Бер җыр яздырырга җитә инде, димәк. Әйе, инде үзенең ничектер әйберләрен бәлким аклыйдыр да дип әйтәсем килә. Мин әле уйлаган идем, монетизация юк дип гомумән. Элек бар иде, хәзер юк. Аңлашылды. Ярый. Син тагын бер рәхәтләнеп дөрес дип җавап бирдең миңа, әйме? Алда да дөрес җавап бирәчәкбез. Булмаячак. Күчәбез киләсе сорауга. Сезнең рәсми төркемегез бар. Азат Алсу Фазлыева. Әлеге төркемдә ничә фотосурәт бар? 343, 434, 334, 443. Минем нәрсә бар әле? Шалтырата аласың. 1 минут эчендә. Белергә кирәк. Әле ул төркемне ачып, кереп, кемгә дә булса шалтырата аласың. Әйдә шылтыратабыз. Әйдә шалтыратыйк. Алсыңнан торып, алмаса? Алмаса алмый инде, бетте шуны белән. Алгынан торып. Бүген телефон ашам бит. Ә син үзең белмисең. Сүземдә бута бетерәтен соннар иткәнсез. Номер, на который вы звоните, сейчас... Арышыңны урым. Пожалуйста, перезвоните позже. Булды, бөтен әйтәм бит. Бу тормышта бөтен ышаныч үзендә генә. Шулай, дөрес Берәүгә әйтә. дә ышанмас. Менә үзегездә генә бөтен ышаныч. Дөрес әйтәсең. Әйдә булсын. 443. 443. Алдык. Һәм дөрес җавапны күрсәтәбез. Соннар бар инде. Тегендә кебек. Соннар бар инде. Дөрес җавап бирмәдең син. 343 иде дөрес җавап. Әйме, без хәзер Син. Сөенәм. Менә күңелем белән сөенәм, шатланам. Күчәбез дөреслеккә гамәлгә. Нәрсә сөйлибез? Дөреслекме, гамәлме? Гамәл санатып бөтен дөреслекне әйтә. Әйдә, дөреслек булсын, әйме? Зур сорау булыр бу. Әйме, син бит инде кичкенә авылдан чыккан кеше. Хәзер син зур уңышка ирешкән кеше. Әйме, сәяхәттә әйтәсең, күп илләрдә булдың. Инде иҗат буенча да синең эшең бара, бизнеста бара, барысы бар, әйме, барысы рәхәт. Кайсыдыр вакытта бер мәлне бу мин моңа хаклы түгел, мин моңа лаеклы түгел дигән уйлар кирдеме башыңа, кергәне бар идеме? Андый уйлар юк. Ләкин ничек дип әйтим, менә шундый уйлар бар. Әйтәбез әле үзеңгә бәяне киметү дигән. Русча әйткән самооценка дигән әйбер. Минем түбән. Әйтәм, ни өчен дигәндә, гастрольләргә чыгабыз, концертлар куябыз. Миңа әле дә халык белмәгән кебек. Сине. Әйе. Ничектер менә шундый әйбер минем халык белмәгән кебек, кай вакытта өсен мине чакырлар моны инде монда әйбер, кай ничек чакырдылар икән мине. Беләм икән дигән менә шундый уйлар кергәле иде. Соңгы вакытта теге нәрсә әйтим, ничә булай кылмаска лаеклы үзебез, үз кешебез белән эшләп алган әйбер. Иҗатта килгәндә дә аның кеше бүгенгесе белән күргән мөмкин. Аның башы бар. Әйе. Теге кеше бизнес ягыннан да, финанс ягыннан безнең бүгенгесекне күргән мөмкин. Аның башы бар. Әлбәттә. Әйе, шуңа күрә без Алсу белән студент вакытта өйләнештек. Икебез дә укыйдык. Мин охранада эшлидем. Спорт казында спорт комплекс бар, Динамо дигән, сездән ерак түгел монда. Әйт, мен дә охранник булып эшлидем. Аннан соң әле кичәгенә агропарк янында высоковольтный чыбыклар сузайбыз, казып җирне. Мин шунда эшләдем, аннан соң Киров районында высоковольтный эшләдем мин, җирләр казып. Аннан соң теге булай гына килгән түгел, бүген генә артист булдым дигән сүз түгел. Бүген менә уңыш килде дигән сүз түгел. Башта теге Тулай торагында да яшәдек. Әйе. 8 кеше шул бер душына да кирдек. Шулай башладык.
Гастрольге келгенде де бірінші залда 10 кіші еді. Біз сахнада 12 кіші едік. Ол Башқұртстанда башланған әйбір. Андан жылап қайтқан вақытлар да болды. Соң нешегенде біз былай деп еріп болмай бітін деген әйбірлерді. Теге минусқа кеткен вақытларда бітінісі болды. Ол теге бүгін гіне мен әрбір әйбірге айтам, кіші менің янда теге кіші яша башлайка. Аңа ұлбет Аллахы тағала өпкен бейтен. Аллахы тағала бітін кішіні өпкен. Дүнияда бітіні бізге бір, хавасы да бір, ошауы да, дүниясы да бітін нәрсе бітін кішіге бір. Ләкин кемнің нинди нишке яшсы келе, ансайында кішіні өзінен тұры. Рахмет, бек ашық жауап бердің. Сен білен күші біз сыңы сұрауға. Обау, мене бұл мәселе охрана турында білмейдірге, высоковольтный нәрселер турында. Тракторны сұқты біздің высоковольтный. Біздің қоша шортлады. Ал сол вақытта салауатта ішлейді. Бік вокалда шей сезоны, шейлер, тош шейлер таратайды. Шында ішлеп бітірейім де, ал сояна кетейім, концерт қайырым 14 күма, 12 камалдан 12 концерт қорадым мен. Күн сайын. Жырлар башыла кірі қолды. Күн сайын шықтақта шейік. Яратқана жыры клибында сен неше образ алмаштырасың? Хатырлайсың ма екен? Неше? 2, 3, 4, 2, 5. Бірсі шешек білен. Галстук. 2. 2 костюм. Алабыз. 2 костюм. 2 костюм. Шыпыртын айтып қойды да, алдық жауапны. Һәм дұрысын көрсетеміз. 2 костюм. 5. Бітеш. Шынап мұны? Шынла. Әлі еске түшті оқлы, қоралы, Әйе. сиплі. Әйе. Андан соң Фиолетовый бар. фиолетовый бар. Андан соң галстуклы. Галстуклы. Әйе. Андан соң сары. Әйе. Мене сеңа мә деген. Мене шолай шо. сүйін. Сүйін. Бет, сүйін деймін. Сүйін. Сен қошқаш сүйін әмінді. Кетті көшеміз сыңғы тақыры тірісілік әйкеге қамәлге. Нәрсе сөйлебіз? Нәрсе тілейсің деген, еме? Әйе. Мен тілейім, әйді сенің білен ғамәл қылып енді. Ғамәл қылдырасын тілемейім сіңа. Әйе. Қазір экранда эмодилар шығашақ. Хәм сен шул эмодилар аша жырның исімін білерге тиеш боласың. Кеттік ме? Біріншісін шығарабыз. Нәрселер көресің сен? Құяш көрем. Сәлем. Сәлем бере бит, не бит? Қолын көтере ол. Қолыңа көтерме, сәлем берме ма? Сәлем берме, қолын көтере. Қолын көтере. Құяшқа сәлем берем. Хәм менде мұнсы нәрсе мен... Қызыл түс демек. Қызыл түс, әйбет. Хәм соңғы сөзі қойып болмай, шынки сені білер едің сразу. Қоядыр қолын үске сөзіп, нешлей? Құяшқа... Бар енді Данир Сабировтың жыр бар бұғайындық құяш турында. Тағын, кімдерін дәл сені зайттың. Легендар жыр бұл. Хәтір бет yok менем. 3 бала. 3 бала тапқаннан соң хәтір бетті. Білмейм. Білмесің? Білемдір енді. Сен білесің енді әлбәтті бұл жырны. Енді. Құяшқа өреліп қызара шиелер. Әлбәтті. Сіз екеу. Мен мұны орындыққа бастап жырлатар. Міне, өресі өлшік үліккәмін. Шиелер. Шиелер жыры. Екіншісі. Түсті. Түс дегені... Шеби. Шеби қыш енді бұл. Баласы, қыш баласы. Қыш баласы. Нендейдір? Әнесі нәрседір әйтейін аңа. Ағаш бар. Ағаш бұл... Ағаш біреу гіне түгіл мұнда, еме? Көбеу. Көп ағаш бұлғашынан нәрсе болау? Урман. Әйе. Дұрыс. Мантық ішлей. Урман. Тор истрадан.
Элеккеге жыр эстрада деп әйтмәс идем. Татар халкының бөек җырчысы. Кемнәр килә башыңа? Хайдар abi Бигишев килә. Дөрес, юлда син? Кара орман түгелдер. Юк. Кара орман шалый. Менә бу беренче име, ул менә китү бар. Чыгу бар, һәм Керү бар. Крим. Керим әле урманнарга, урманнар арасына. Сөйлейм әле серләремне сандугач баласына, сандугач баласына. Әфәрин, дөрес. Ой, Өченчесе. Кочаклама. Яратмыйча. Яратмыйча, кочаклама. Менә. Сәбирә җиңел булды. Әнвәр абый дөрес. Һәм дүртенчесе соңгысы. Йокы килә. Көндә җырлый торган җыр име? Болытлар. Булат түгел бу. Шыга. Уй, шикелле. Шыга. Чыкмый. Кремни? Күрсәтә. Кирмәйс, күрсәтә кемгә? Юк, әтеге малай бара бит ана. Әйе. Ул бит чыгып Бара ул каядыр. Бара. Юк, чыгу бар һәм тагы нәрсә бар? Керү бар. Керә. Кереп бара малайда. Кереп бара әйе. Малай түгел, просто керә. Ага, керә. Нәрсәдер. Нәрсәдер керә. Йөрәк. Ярату нәрсә? Понятно. Тегесе бармагы белән төртеп күрсәтә. Синди. Синди. Бу сиңа бик яхшы беләсең бу җырчыны. Мен түгелдер. Үзең кебек беләсең, әйе син. Беттеш. Төшләремә көндә керәсең, сөям җаным сине диесең. Уянамда таңда саташып, иннәремдә йөрим адашып. Дөрес, әфәрин. Менә шундый соңгы җаза булды. Без синең белән барлык сорауларга да җавап бирдек. Әйме, минем әйткән сорауларыма да, уен сорауларына да Аллага шөкер, рәхмәт сиңа бик зур. Һәм традиция рәвешендә мин сиңа хәзер сораулар бирәчәкмен. Булар 7 сорау булачак, шулай ук, ләкин буларга тиз-тиз генә җавап бирә кирәк булачак. Блиц була инде шундый. Киттек. Беренче соравым. Беренче балачак крашың кем иде? Кемне яратып тыңлап йөрдең? Салата берәсең абый. Салавата бирәсәм, бик әйбәт. Нинди сәер ысул белән акча эшләгәнең бар? Сәер усул белән. Әтинең әти охранник булып эшли төнлә, мин шунда металл ташып, әти күрмәгәндә шуны сатайм. Моны берәү дә белмиде бит. Ачтык. Яхшы. Әти иртә белән команда металларны урлаган. Әтиң дә беләдер. Әти дә белмәде. Менә, но син Ну, уже инде теге акча эшлисең уже анда. балачак. Беләсеңме? Ул Хәзердә бит нәрсә сәяси арбитында. Бәрәңге басуында Әлбәттә. баласага бәрәңге ташыйк. Шуны алып төшеп төнлә сатайдык. Без мәктәптә укыйдык әле. Әйе. Чиктер, ну, акча эшләү кирәк, мен кызлардан җырысы бар. Менә эшмәкәрлек җылкысы бит инде бу. Беләсеңме кайчаннан ул сине бар? Ярый, өченчесе, кайсы эш әйберне, гамәлне син көн саен эшлисең? Гамәлне? Әйе. Монда сүзләрдә бит нәрсә керә бит. Эшлитерлек. Эшлит нәрсә Хәерле эшлисең? тәтлим. Аха. Ondan sonra теш чистартам. Аха. Ашыйм. Бик әйбәт. Мен яган хәерле иртә әйтәм, хәерле көн әйтәм, хәерле кич әйтәм. Ярый, дүртенчесе. Яшүсмер чагыңда эшләнгән иң радикаль әйбер ул? Идеян китү мәсәлән. Юк. Милициягә эләгү. Нәрсә өчен? Бар инде. Ул сәлбесе. Шулай Тәртип бозган өчен. Тәртип бозган өчен. Йокыга китә алмасаң, нәрсә эшлисең? Йокыга китә алмасам, магний эчәм. Ярый, бик әйбәт. Әзрәк теге успокаивающий дип әйтәме? Нинди сәер нәрсәдән куркасың? Нинди сәер нәрсәдән? Куркасың. Белмим, күз аңларга килми, нинди сәер була.
Юк, мен андай бер. Фобия юк. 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 Бик әйбәт. Мин тараканнардан куркам. Үлем. Юк. Алар мен дуслар. Алар. Телефон кенәгеңдә иң популяр кеше ул кем? Иң популяр кеше ул минем ике малайна берди. Шулай дип белем мин. Чика күн үтен миңа шалтыратар. Алло. Нәрсә кирәк? Әт яхшы кирәк. Әт ямсы кирәк, әт тегесе кирәк. Әтә Тор эстрадасыннан карасак. Салат абый да бар инде. Салат абый да бар. Салават абыйдан тикәрәк кеше бармы? Юк. Әгәр иҗат буенча әйткәндә, Салат абый, Рәсим абый Низамов, Лилия Муллагалиева, Гөлбариева, Илсия Бәдретдинова, Фирдус. Әйе. Бөтенесенеке бар. Ризат, Илнар, Яхшы, бик Рифат. яхшы. Азат, битте, сорауларым битте. Рәхәтләнеп синең белән әңгәмә алып бардык, рәхәтләнеп сөйләштек. Әйме, сиңа безнең кичкенә генә бер бүлегебез бар. Без синең белән рәхәтләнеп сөйләшеп утырдык. Шундый кәнәфиләрдә. Һәм сиңа мин шундый кәнәфи бүләк итәм. Рәхәтләнеп әлеге бүләкне алып, әлеге бүләккә карап, безнең тапшырыбызны исеңә Бу алып. безнең өйдә шундый шкафлар бар. Әйе. Аның да нәкъ шундый юк сәбәп әйтә алмыйм. Шундый урындык тора безнең. Менә бит. Рабочий кабинетта инде. Менә ничә җиргә инде эләктем мин, әйме? Әйе. Шияләргә дә эләктем. Мотор итеп шкафка куеп. Рәхәт шундый. Афәрин. Стелгә дә Рәхмәт куеп бик зур. буламы, карак, стель. Әлбәттә, әйе. Аны берәр нинди подставка итеп тә ясап була, сәгатькә мәсәлән. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт үзеңә килүеңә. Рәхмәт чакыру өчен. Дуслар, сез безнең Шаян ТВ социаль шелтәләренә язылырга онытмагыз. Безгә лайклар куегыз һәм инде әлбәттә комментарийлар языгыз. Без аларның барысын да укып карап барабыз. Ә безгә бүген шәп кеше, ут кеше Азат Фазлыев килде һәм китте. Сау булыгыз, хуш-хуш.